Ertеңгі ванна бөлмесінде. Пеннипортта ерерге үйрендім. Режиссура. Мені илхамландыра матур сәнгат, матур жырлар, матур шигирлер. Муслим Магомаев һәм улымның исемендә Муслим исемен аңа багышлап бирдем. Büyük сәнгат. Халкыбызны артистлар белән тоташтырган әйбер. Әтием, әнием, балаларым, халкыма хезмәт итү. Чисталык, пөхтәлек. Мәхәббәт ул аңлата алмаган әйбер. Бәхет ул жан тынычлыгы. Менә шулай иттереп утыру. Сибләшәшем, сибләшәшем, сибләшәшем тарала. Я утка сал, я суга сал, я кайгымнан арала. Я утка сал, я суга сал, я кайгымнан арала. Şiirler kitabı. Сүзінде тұру. Ялғанлық. Суғынып та жіберем хатта. Нашар ғадатым әрсіз түгілмін. Бик тәмле иттереп пешергән бар ризыкны да яратам. Тормыш юлындагы иң кадерле әйберләрнең берсе. Синявская белән. Vatanım Tataristan, vatanım Tataristan. Kişinin uzası yolu. Юл ул бүйек эшләргә ярдәм итә.